Игътибар итсәк, кешелек дөньясының тарихы катлаулана, тирәнәя бара. Хәтта бүгенге көндә иртәгә тарих битләренә кереп калачак. Тарих ул вакыйгалар чылбыры. Әлбәттә, тарих бер үк төрле генә була алмый. Яхшымы, яманмы, безгә аны ничек бар, шулай кабул итәргә кирәк. Чөнки тарихи гамәлләрнең узган еллар измасыннан сызып ату, халыкның хәтерен сызып атуга, аның киләчәген юкка чыгаруга тиң. Ә инде тарихыбызның үткәнен һәм бүгенгесен барлап тору милләтнең дөрес яшәешенә юнәлеш бирүче чыганак. Мәктәптә укучырында тарих дәресеннән безне Гауи Сабый Гаязов укытып алды. Нургалиев, дәфтәрең тулу белән бер үк яндыра күр. Ялгыш җиргә күмелеп калса, киләчәк буынның кулына эләгүе мөмкин. Бабаларыбыз шулай язган икән дип уйлаулары бар дип әйткән иде ул минем начар язуымны күреп. Аның бу сүзләре миңа ничек тәэсир итүен хәтерләмим. Ләкин бу шаяру аша кисәтүе инде шул вакытта ук актанышыбыз тарихына карата сораулар тудырган иде. Кемнәр яшәгән бу җирлектә? Нәрсә белән шөгыльләнгәннәр? Гомумән, кайчан бу җирләргә кешеләр килеп урнашкан? Бер вакытта да уйларга ярамый, ниндидер бер төбәк, ниндидер бер җирләр хуҗасыз булып ятканда уйларга ярамый. Бер вакытта да алай була алмый. Вахит Шәйхенур улы Имамов. Тумышы белән Актаныш районы Иске Байсар авылыннан. Тарихчы, Мәдәни җомга газетасының баш мөхәррире, Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, 20 китап авторы. 2014 елда Утлы дала исемле 2 томлы тарихи романы өчен Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт бүләгенә лаек була. Актаныш районының күп авыллар тарихы аның романнарында чагыла. Шундый матур табигаты булган, бүтән җәнлекләре, балыклары, җиләк-җимеше булган җирне ниндидер ташландык, бер кеше дә монда килмәгән, яшәмәгән дип ялгыш кына да уйларга ярамый. Ул күптән үзләштерелгән җирләр, күптән анда кешеләр яшәгән. Гомумән Актаныш менә шундый як, әйме анда иң борынгы чорлардан таш гасырыннан башлана һәм этник яктан төрле халыклар яшәгән. Фаяз Шәрип улы Хуҗин. Тарих фәннәре докторы, профессор, Татарстанның фәннәр академиясе әгъзасы, Халиков исемендәге археология институтының баш гыйльми хезмәткәре, Татарстан Республикасының фән һәм техника өлкәсендә дәүләт премиясе лауреаты, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, 700-дән артык фәнни һәм фәнни популяр эшләрнең шул исәптән 30-га якын китап һәм монографиялар, дәреслекләр һәм уку әсбаплары авторы. Монда фин-угар халыклары да, әйтеп китермен әле, аннан соң төрки халыклар да, һәм хәтта угыр борынгы венгрлар, хантамансылар белән бәйләнгән кабиләләрдә яшәгән. Бу үзенә күрә менә Актанышның бер үзенчәлеге, феномены. Тарихыбыз бик авыр юллар узганга күрә, бүгенге көнгә кадәр күпчелек борынгы язмалар бик аз сакланып калган. Табылган тарихи чыганаклар да тиешенчә өйрәнелмәгән. Шул ук вакытта Актаныш археологик табылдыклар буенча Татарстан районнары арасында беренче бишлеккә керә. Бүгенге көндә Актаныш районы буенча 108 археологик һәйкәл барлыгы билгеле. Алар Татар Әҗбие, Семиостров, Бүләк, Такталашык, Татар Ямалысы, Илчебай, Актаныш, Ирмәш, Шиялек, Шишмә, Меңнәр, Дербышки һәм башка авыллар җирлегендә урнашкан.
Ә җирлектәге беренче зур тарихи тикшерүләр үткән гасыр урталарында башланып киткән Түбән Кама су саклагыч төзелеше белән бәйле. 1958 елда Отто Николаевич Бадыр җитәкчелегендәге төркем Шулман елгасы буйларында, Агыйдел, Ык елгалары тамагында археологик эзләнүләр алып бара. Шулай ук 1957 елда археолог-краевед Шакуров Анисим Павлович җитәкчелегендәге экспедиция эзләнү отрядлары белән безнең төбәкне өйрәнеп, шактый бай материал туплый. Ә 60-80 елларда Актаныш җирлегендәге бик күп тарихи археологик эзләнүләр һәм ачышлар башында торучы Евгений Петрович Казаков аерым игътибарга лаек. По Актанышскому району имеется 10 городищ. Это очень редко бывает так вот. Городище, ну это, так сказать, укрепление с валами, с рвами. Вот это можно городище сказать от Дербешек и вот до Актаныша там идут городища. Казаков Евгений Петрович. Археолог, тарих фәннәре докторы, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, дәүләт премиясе лауреаты, борынгы һәм урта гасыр Идел Кама һәм Идел буе болгарлары археологиясе буенча белгеч. 300-дән артык фәнни эшләр, шул исәптән 10 монография авторы. Татарстан Республикасының археологик картасын эшләүдә һәм төзүдә катнашканы өчен дәүләт премиясе белән бүләкләнгән. 1959 елдан Татарстан территориясендәге археологик һәйкәлләрне эзләү һәм тикшерү эшендә катнаша. Такталашык, Олы Тархан, Танкеевка каберлекләре, Измерва авыллыгы һәм башка археологик объектларны тикшерү эшендә җитәкчелек итә. Беренчеләрдән булып шиялек һәм постпетрогром мәдәниятен өйрәнә. Если брать по культурам, то здесь вот имеется эпоха мезолита. Это вот Татки-Малый. Есть там деревня, да? Ну, там, где Кама, значит, с поймой Ика сходится. Мезолит чоры безнең эрага кадәр якынча 8-нче меңьеллыктан 5-нче меңьеллыкка кадәр дәвам иткән. Бу вакытта табигатьтә шактый җылыну күзәтелә. Мондый үзгәрешләр үз чиратында кешелекнең яшәү рәвешен үзгәртүгә дә сәбәп була. Мәсәлән, эш һәм ау кораллары камилләшү кичерә. Кичкенә генә геометрик ромплар формасында вкладышлар дип йөртәбез инде без аларны. Шулар сакланган. Аларны алганнар хайван сөяген, аны кискәннәр, монда бер шундый тирән әйткәннәр һәм шунда тизеп чыкканнар менә бу кичкенә генә вкладышларны кремньнан таштан ясалган яхшы нык таш һәм шулай итеп менә пычак барлыкка килгән ук очлары, сөңге очлары табыла. Аннан соң ул ташны ничек кенә итеп эшкәртмәгәннәр. Уйлап караганда резец кисә торган, то есть пычак инде икенче төрле әйткәндә үтергү. Кичкенә генә үтергү алар белән тишкәннәр. Без шулай ук таштан ясалган, таштан кармаклар да ясаганнар. Чөнки бу заман кешеләре күбесенчә шул елга тирәләрендә, сулыклар тирәсендә урнашканнар инде. Шулай ук бу чорда халыкның тормыш көнкүрешенә дә билгеле бер тәртипләр, кагыйдәләр һәм тыюлар керә. Ә шушы кагыйдәләргә буйсынмаучыларга җәза бирү карала. Медицина өлкәсендә дә алга китеш күзәтелә. Чыккан сөякне утырту, теш алу һәм башка шундый гади хирургия алымнары кулланыла. Әмма яшәү шартлары авыр булу сәбәпле гомер озынлыгы 25-30 елдан артмый. Ярым җир астына төшерелгән йортларда торганнар, агач булган инде ул вакытта. Аларның урыннары сакланып калган не формада, менә шул йорт булган урында табылдыклар күбрәк очрый. Табылдыкларны без бөтенесен планга төшереп барабыз да, ниндидер менә бер турып шмаклы мәйдан килеп чыга. 20, 25, 30 метр квадрат метрга тикле. Ягъни монда бер гаилә яшәгән, ә бәлки бер арук яшәгәндер. Менә шулай итеп кичкенә генә детальләрдән килеп чыга инде картина, гомуми картина шул заман кешеләренең яшәү рәвеше. Неолит, үзебезчә әйтсәк, яңа таш гасыры чоры
кешелекнең утрак тормыш башлап, беренче шәһәрләр барлыкка килгән вакыт. Җир эшкәртү, игенчелек, терлекчелек белән шөгыльләнү киң кулланыш ала. Актаныш җирлегендәге Меңнәр авылында да шушы чорга караган каберлекләр табыла. Һәм иң кызыгы шунда, бу табылдык Татарстан өчен бердән-бер. Ул уникаль ачыш булды инде, истәлек археологик каберлек. Һәм каберлектә яхшы гына сакланып калган әйберләр, шул ук эшләре, сөңге эшләре, аннан соң кинжал әйтергә кирәк, хәнҗәр. Һәм ул шулай сөяк сакланган кинжалның, хәнҗәрнең төп өлеше тота торган, һәм шунда менә теге тишеккә, ярыкка әйтергә кирәк, тыгып куйганнар кладыш, һәм ул ярыйсы гына үткен коралга әйләнгән. Бу шулай уникаль бердән-бер әле. Нәлит чорында тагын бер материалдан әйберләр ясый башлыйлар. Балчыктан шүлмәк ясый башлыйлар. Бу шулай үзенә күрә зур прогресс, чөнки инде беренчедән саклар өчен урын бар, шүлмәк савытлар, икенчедән учакта шушы шүлмәккә салып аш пешерә башлаганнар. Аш беренче тапкыр менә шушы яңа таш гасыры дәверендә килеп чыга. Район җирлегендәге борынгы тормышның алдагы этабы моннан якынча 3000 ел элек булган Буралы курган археологик культурасы дәвере белән бәйле. Бура кабиләләре алар көньяктан күтәрелгәннәр. Безнең яклар өчен характерлы түгел. Алар көньякта күчмә кабиләләрдән исәпләнгәннәр, дала халкы. По этносу считают, что это было индоиранское население. Ну, население, которое потом сарматах известно, там и других, да. Срубное население имело своеобразный погребальный обряд. Үлгән кешеләрне бурага урнаштырганнар, инде чокыр казыганнар да, бура төшергәннәр шунда кешене күмгәннәр. Шуңа күрә бура каберләр дип атыйлар. Монда инде бронза куя башлар, һәм бронзадан без, пычак, һәм хатын-кыз әйберләре, бөҗра yüzük formasında. Ondan sonra indi менә балталар, сөңге эшләре, ук эшләре барлыкка килә. Менә буларның бүтүнсе бар иде Такталашык каберлегендә. Электән үк археолог хезмәтенә мин соклану белән карый идем. Уйлап карасаң, халык киләчәге өчен нинди зур эш башкарыла. Ә инде әлеге фильмны төшергәндә аларга булган хөрмәтем тагын да артты. Бүтән тормыш уңайлыкларын озак вакытларга калдырып, чит төбәкләргә чыгып эшләү һәрберебезнең дә ай-һай көченнән килер микән? Әле ярый, җирле халык аңлап җылы кабул итсә. Бу татар халкы өчен кунакчылыкка монда мин бигрәк тә нык сиздем, теге үземнең җилкәдә әйтергә кирәк. Менә шул ук Такталашыкны алып карыйм, Нәҗиб абый Газизов, мәктәп директоры. Biz hamam bir türlü şul tuşonka indi tağın alıp kelgen sohametkılar bilen gün körüp yatabız. Meni Evgeniy Petrovich jiberdi, sen tatar baradı. Birer yeşilçe bulmaz manda soğan, da ukrop, işemlerse. Men işraklı rəvişdə mənim məktəb territoriyasına doğru kildim, şul söyləşib gittim. Nəcib abi bilen meni tüyəb jiberdi indi. Evgeniy Petrovich aytdı, bir eybət bulğandı. Бар әлі тағанды, итте болмас мекен, исрап қарар. Тағын кеттім. Шуны көрдім, Нәҗиб абыны. Ит алып қайттым. Шулай айттырып, аннан соң бұл енді біздің экспедиция якынча шул 2 атналап дәвам етті. 2 атна буена шулай яхшы ашап әйтергә кирәк тордык. Бронза инде киң таралып, тимернең кулланыла башлауы үскән вакытта, ягъни иртә тимер чорында безнең җирлекләрдә фин-угыр кабиләләре хакимлек иткән. Бу чорның исеме дә кызыклы – Пьяный Бор. Бу кабиләләрнең иң беренче истәлекләре Пьяный Бор, хәзер Красный Бор авыл янында табылган. Пьяный Бор ул безнең эрага тикле 2нче гасырда яши башлый шушы кабилә кешеләре һәм безнең эрнең 2нче гасырына тикле дәвам итә. Это финны. Финны
финноязычное население. Вот. Из них потом пермские, значит, поволжские финны вышли, да. Керамика у них, значит, без орнамента, небольшие, невысокие круглодонные сосуды, без орнамента и примесь ракушки в тесте. Табылдыклар буенча бу чир халыкның игенчелек, терлекчелек, аучылык һәм балыкчылык белән шөгыльләнгәне билгеле. Янабур культурасы халкы тимер һәм бакыр металлургиясе белән таныш булган. Бакыр һәм аның катнашындагы эритмәләр, бизәнү әйберләре, ирләр һәм хатын-кызлар костюмнарының аерым детальләрен эшләү өчен кулланылган. Шулай ук тимер, бронза һәм сирәк кенә булса да алтын беләзекләр дә табыла. Әлеге табылдыклар Такталашык, Семиостров, Бүләк, Татар Ямалысы, Илчебай, Ирмәш һәм башка авыллар тирәсендә дә табыла. И даже вот сам Аксаныш стоит на том Пятигорском селище. Вот когда снизу поднимается дорога, крутая такая вот, да, прямо здесь встречаете керамику пятигорскую с примесью ракушек, здесь вот с ямками бывает, да, там вот как раз при подъеме на террасе на высокой, да, Пятигорское селище, Аксанышское. Потом там рядом еще есть несколько селищ там. И рядом очень интересно находится, ну вы знаете, там на самом почти краю Актаныша, это Актанышское городище. Җирлегебезнең берничә дистә гасырлык тарихын барлап узганнан соң, ялгыш фикерләр тумасын өчен шуны да ассызыклау кирәктер. 6-7 гасырларга тикле булган археологик истәлекләр турдан-туры безнең татарлар белән бәйләнмәгән. Актаныш районы территориясендә археологик истәлекләр башлыча ана шул борынгы чорларга карый. Элеккеге Рим язмалары буенча якынча 660 елларда Кубрат хан төзегән бөек Болгар иле 5кә бүленә. Сәбәбе ханның вафатыннан соң уллары арасында дәүләтнең бүленүе. Бүленүдән соң кодрәтен һәм көч-куәтен югалткан Болгар кабиләләренә Хәзәр калганлыгы һөҗүм итә. Әлеге кабиләләрнең инде уртак тормышка күчкән өлеше Хәзәрләргә буйсынып каганатның зур өлешен тәшкил итә. Аспарух һәм Кытрак җитәкчелегендә күчмә тормыш алып барган болгарлар көнбатышка һәм төньякка күчеп китәргә мәҗбүр булалар. 679 елда Аспарух җитәкчелегендәге кабиләләр Дунай янында үзләренең яңа ханлыгын төзи. Бу хәзерге Болгария дәүләте. Инде Урта Идел тирәсендә 8 гасырга караган каберлекләрдә археологлар болгар культурасы белән бәйле табылдыкларга юлыгалар. Бу үз чиратында Кытрак җитәкчелегендәге болгарларның шушы җирлекләргә килеп урнашуын фаразларга мөмкинлек бирә. Шушы ук чорларда хәзерге Татарстанның көнчыгыш һәм көньяк-көнчыгыш төбәкләре борынгы венгрларның күченеп йөрү җирләренә, легендар Бөек Венгриянең бер өлешенә әверелә. 10 гасырда Византия императоры Константин үзенең тарихи язмасында мадьярларның, ягъни борынгы венгрларның беренче вакытта Иделнең көнчыгыш өлешендә яшәүләрен язып калдырган. 8-9 гасырларга карыялар венгрлар. Алар бит көнчыгыштан, көнбатыш Себердән, көньяк Себердән килеп чыккан халык инде. Башта сездә Актаныш районында төпләнәләр алар, аннан соң әкренләп күчмә халык булалар. Безнең менә Алексеевский районына, Түбән Кама якларына килеп чыгалар. Һәм шуннан китәләр инде көнбатышка, хәзерге Венгрия тирәләренә, Карпат якларына, Дунай якларына. Шулай да тарихи чыганакларда күрсәтелгәнчә, мадьярларның бер өлеше безнең якларда яшәп калган. 1236 елда венгрларның элекке ватаны булган Бөек Венгрияны эзләп Болгар җирләренә килеп чыккан венгр монахы Юлиан бик кызыклы мәгълүматлар калдырган. Ул анда үзенең Итил елгасы янында яшәүче тугандаш кабилә белән очрашуы турында, алар белән бер үк телдә аралашуын, җирле халыкның авыл хасил итеп өйләрдә яшәвен, ләкин җир эшләре, игенчелек белән шөгыльләнмәвен тасвирлый. Күпләп ат асраулары, ат итен, сөтен, канын азык итеп куллануларын һәм аларда сугыш коралларының күп булуын язып калдырган.
Где-то в конце XI века на пустейшей территории, в том числе Танышский район, появились новые группы угров. Это угры постпогромской культуры с керамикой круглодонной, шнуровой и гребенчатой орнаменты такие, да? Әйтелгәннәрдән чыгып шуны сызыклап үтәсе килә. Безнең яклар Урал Идел буйлары һәм Кам алды җирлеге төрле хуҗалык тәртибе белән көн күргән төркемнәр өчен бик тә уңайлы булган. Шушы берничә дистә гасырны үз эченә алган чорда Евразиядә булып узган барлык дәвер күләм мөһим сәяси вакыйгалар турыдан-туры безнең Идел буй җирләрендә чагылыш тапкан. Ә инде кыска гына вакыт эчендә төрле төрки һәм угыр төркемнәреннән формалашкан Болгар дәүләтенең 922 елда ислам динен кабул итүе шәрык белән тыгыз багланышлар булдыруга, алдынгы гарәп йогынтысында болгарларда язма әдәбият, мәгариф, төрле фәннәр һәм белемнәр таралуга булышлык итә. Әлбәттә, бу үзгәрешләр ул чорда безнең җирлектә яшәүче халыкларның тормышында да чагылыш таба. Волжские болгары, несколько, может быть, было этапов, да, они появились в Танышском районе. Поселение типичное, болгарская керамика, круговая, даже такие кувшины, одноручные там бывают двуручные. Иске Курмаш зиратында біз ауылның мулласы белән бергә ике Болгар ханлыгына караган ике таш таптык. Болгар эмблемасы куелган, Болгар дәүләтенең эмблемасы куелган кабер ташлары икәү. Дәвам итсәң, улар тагын күп. Шуңа күрә бу җирләр инде Болгар дәүләте чорында ук Болгар дәүләтенә караган, Болгар дәүләтенә буйсынган һәм килешенеп яшәгән Болгар ханы сагы астында яшәгән җирләр. 1206 елның язында Анон елгасы башында монгол кабиләләре кырылтайы була. Бу җыенда киләчәктә кешелек тарихында иң зур империя барлыкка китергән Темүҗин барлык монгол халыкларының ханы итеп билгеләнә. Бөек ханга монгол теленнән диңгездә чиксезлекне буйсындыручы мәгънәсен аңлатучы Чыңгыз исеме бирелә. Шушы вакыйгадан соң монгол дәүләтенең яулап алу сугышлары башланып китеп, 1225 елда гаскәрләр Болгар иленә дә килеп җитәләр. Хәзерге Татарстан җирләренең көнчыгышында курку белмәс Чыңгыз хан сугышчылары беренче тапкыр җиңелүгә дучар булалар. 1236 елның көзендә Кабаттан зур гаскәр туплап, Чыңгыз хан оныгы 27 яшьлек Бату бер атлы Суар, Болгар, Биләр, Жүкәтау һәм башка шәһәрләрне җиңүгә ирешә. Болгар дәүләте берничә атна эчендә ялганып алына. Бу тарихи үзгәрешләр җиле безнең җирләрне дә читләтеп узмаган. Инде 11нче гасырларда ук безнең якларда килеп урнаша башлаган Болгар халкының Алтын Урда чорында артуы күзәтелә. 1970 елларда Евгений Казаков тарафыннан тикшерелгән 300дән артык кабернең 274-ен мөселман кабер тәшкил итә. Болгар дәүләтен җимергәч, Батый хан гаскәре һәм аеруча 1241 елны алар фитнә күтәреп, восстание күтәреп, Батый ханга буйсынмыйча кире яңадан Болгар дәүләтен тергезергә омтылыш булганнан соң, аларга яңадан куәт гаскәр җибәрелә, таң юкка чыгарыла, Биләр дигән безнең башкала пайтахт, мәркәз. 9нчы юкка чыгарыла, хәзер аны мәчет эзләре генә бар. Тарихи казылмалардан күренгәнчә, бу чорларда, аеруча 14нче гасыр ахырында Болгар дәүләтенең үзәк шәһәр авылларын еш кына талап, яндырып китүләр кабатланып тора. Шул сәбәпле безнең якларны үз итеп күченеп килүчеләр дә бу вакытта арта. Бүләр атамасының безнең якка килеп чыгуын да тарих белгечләре шушы вакыйгалар белән бәйли. Бүләр дип безнең Актаныш районы яки Мөслим районы территориясендәге Тат бүләр, Татар бүләре, фәлән бүләр дип телгә алган сүзләр, ул бит ана шушы Биләр каласыннан күчеп киткән, шунда күчеп гомер итеп нигезләгән Биләр дигән сүзнең күчермәсе безнең җиргә яраклаштырылганы гына. Әлбәттә, топономика тамалардан тыш башка дәлилләр дә бар. Мәсәлән, генеалогия фәне.
Ягъни, гади итеп кенә әйткәндә, борынгы ата-бабалар белән аларның хәзерге замандагы тукымнары арасындагы нәсел буыннары чылбырларын тасвирлаган документларны өйрәнүче шәҗәрәләр турындагы фән. Биләр яки Бүләр йорты бабаларының исемнәре шәҗәрәсен 1964 елда Актаныш районының Иске Сәфәр авылында яшәүче Мирзашариф Шаһигәрәй улы Гордановта сакланган текстан күчереп алалар. Соңрак 2004 елда шул ук шәҗәрә текстына Әлмәттә галим тарихчы Марсель Әхмәтҗанов юлыга. Ике кулъязманы чагыштыргач, шул ачыклана. Әлеге шәҗәрәне 1925 елның 5 апрелендә Ризаетдин бине Фәхретдиннең барча имамнарга һәм укымышлыларга мәхәллә тарихын һәм шәҗәрәләрен язып, мөфтияткә җибәрү хакындагы мөрәҗәгатенә җавап рәвешендә эшләнгән дип фаразлана. Бүгенге көндә шәҗәрәдәге чыганаклардан чыгып фикер йөртсәк, Бүләр нәселе Актанышның иске һәм яңа Акбәс, Ахун, Апас, Аккүз, иске һәм яңа Байсар, иске һәм яңа Бикшәнтәй, Йылан, Меңнәр, Иске Сәфәр, Табанлы күл, Олы Имән, Шуракай, Яхшы һәм башка күрше Татарстан һәм Башкортстан районнары авылларында таралган. Бүгенге көнгә җыелган археологик табылдыклар һәм өйрәнелгән тарихи чыганакларга таянып, фильмыбызда Актаныш территориясендә инде 12-13 гасырдан ук кешеләр утрак тормыш белән яши башлаган дип фаразладык. Әмма шул ук вакытта Актанышның үзендә һәм территориясендәге авылларның барлыкка килүен күп очракта 18-19 гасыр белән бәйлиләр. Безнең авылларны менә ниндидер 18 гасыр ахырында 1750, 60, 1770, 80 елларда гына барлыкка килгән дип күрсәтү көлке, алай түгел. Менә мәсәлән без Актанышның 300 еллыгы дип үткәргән булдык. 1710 ел дип. Мен шәхсән үземә менә мәсәлән 1604 елга документны укырга туры килде. Кыргыз волостының границасын, шикләрен белгиләп язып чыккан вакытта безнең Актаныш авылы һәм Иркәнәш авылы телгә алына. Актанышның 300 район төзелүгә 80 ел тулу уңаеннан оештырылган юбилей чаралары яңа төзелгән объектларны ачу тантанасы белән башланып китте. Шуларның беренчесе Шуннан да бик матур истә калырлык итеп үткәрелде Актанышның 300 еллык юбилее. Аеруча бәйрәмнән тыш, шул көнгә багышлап күпме эш эшләнелде. Мин район эчендәге ниндидер төзекләндерү яки башка шуның ише материаль яктан файдалы булган эшләр турында гына сүз алып бармыйм. Нәкъ менә әлеге чараны сәбәпче итеп, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясе ярдәме белән районга фәнни сәяхәт оештырылды. 13 белгечтән торган әлеге төркем берничә көн эзләнүләр эчендә Актаныш җирлеге, халкы турындагы илгәре җыелган тарихи табылдыкларны, фәнни ачышларны тагын да байытып тулыландырдылар. Соңрак әлеге экспедициядә тупланган җәүһәрләр китап битләренә күчерелде. Һәм әлеге китапның фильм төшергәндә дә ярдәме зур булды. Ләкин сорау һаман да кала бирә. 300 ел. Кайдан барлыкка килгән сан бу? Актанышның 300 еллыгын үткәрү фикере ул инде юктан гына барлыкка килмәде. Энгел Нәвәп улы Фәттахов. Тумышы белән Актаныш районы Шишмә авылыннан. Актаныш муниципаль районы башлыгы. 2012-2017 елларда Татарстан Республикасының премьер-министр урынбасары, мәгариф һәм фән министры, техник фәннәр кандидаты, 2 фәнни ачыш, 9 фәнни хезмәт авторы, Татарстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре, Казанның 1000 еллыгы истәлеге, авыл хуҗалыгы буенча хезмәтләре өчен, фидакар хезмәте өчен медальләре белән бүләкләнгән. Рөстән дә
Birinci Prezidentimiz Mingtemir Şaripovich Şaymiyev tarafından da ol yıllarda tarixқа kere aylanıp qaytı, berek de başqalabızның 1000 yıllığını ötkarı, Alabuğa şəhərinin 1000 yıllığını ötkarı, hem gümmen rayon özəklərin, avullarımızın tarixin irəni boyunca zorğuna etərgiş yılı oldu deyip belgilep gitarga da bola. Şuna görə də indi benim orunbasarlarım, hem şu vaqtda bölük yetakçiləri özümüzün Oqtanış rayonunun arxivin, Oqtanış avulunun tarixin yollağı boyunca bizning Ufa şəhərində, Qazan şəhərində bulub, anın boyunca zorğuna izlənişləri alıp bardılar. Tarixni bilmeyen xalqның келешегі юк ди Татар халык мәкале. Айгүл Рәдис кызы Галимҗанова. Татарстан Республикасы Актаныш муниципаль районы башкарма комитеты архив бүлеге җитәкчесе. Аккалфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының Актаныш районы бүлекчәсе җитәкчесе. Дәүләт учреждениеләре һәм иҗтимагый хезмәт күрсәтү хезмәткәрләренең Татарстан Республикасының Актаныш районы профсоюз оешмасы җитәкчесе. Шул нисбәттән чыгып, үзебезнең Актанышның да, үзебезнең Актаныш районының да тарихын белү исәптән инде Идрисова Кадри Рәис кызы үзебезнең главаның социаль мәсьәләләр урынбасары булып эшләгәндә, без аның белән икәүләп бу эшкә тотындык. Беренчедән без Башкортстанның Уфа шәһәренә барып, андагы архивта эзләнүчләр алып бардык. Һәм анда инде үзебезнең Актанышка кагылышлы беренче ревизия документларын алып кайттык. Яңадан инде Мәскәүнең архивына хат яздык. Һәм безгә 2005 елның 5 майында Актаныш тарихы турында булганнарны безгә хат итеп юлладылар. Кадрия Рәис кызы Идрисова. Тумышы белән Актаныш районы Чынык авылыннан 1997 елдан 2009 елга кадәр Актаныш районы хакимияте башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары. Бөтен дөнья татар хатын-кызлары форумы җитәкчесе, Аккалфак региональ иҗтимагый оешма рәисе, 7 фәнни хезмәт авторы, филология фәннәр кандидаты, Россия Федерациясының халык мәгариф отличнигы, Татарстан Республикасының атказанган социаль яклау хезмәткәре, Казанның 1000 еллыгы истәлеге медале иясе. Менә анда күрсәтелү буенча Актаныш җирлеге беренче ревизия, ягъни беренче халык санын алу вакытында 1710 елда Актаныш дигән авыл барлыгы турында күрсәтелгән. Һәм шуннан чыгып инде Актанышның 300 еллыгы билгеләнде. 300 еллыгы 1710-нан дип билгеләнде, ләкин 1710 елга кадәр без анда инде 12 гаилә яшәгәнен белә идек. Biz аны 300 еллык дип үткәрдек. Бу ул шырышын безнең үзебезнең Актаныш яшьләренең, Актаныш халкының күзен ачар өчен һәм тарихка игътибар итүне арттыру өчен бик кирәк чара иде. Бу чорда һәм аннан соң инде безнең бик күп кенә авыллар, бик күп кенә җирлекләр үзләренең тарихларын өйрәнергә басым ясый башладылар. Һәр бер нәрсәнең башы һәм ахыры булган кебек үк, һәр бер зур дәүләт, империя күпмедер вакыттан соң җимерелә. Бөтен дөньяга даны чыккан Алтын Урда дәүләтенең таркалу чоры 14-15 гасырларга туры килә. Төп сәбәпләр арасында беренчедән 1346 һәм 1430 елларда Кытайдан үтеп кирип, Юйши территориясын тулайым чылгап алган һәм үзе белән күп кешеләрнең тормышын алып киткән иң зур бәла Кызыл чума. Икенчедән Аксак Тимирнең 1391 һәм 1395 еллардагы рәхимсез яулап алу сугышлары. Бу хәлләрдән соң бик күп зур шәһәрләр җимерелә, кайберләре гомумән юкка чыга. Өченчедән, хакимият өчен көрәш. Чыңгыз тукымнарының бер-берсе арасында көрәшүләре. Дәһшәтле Алтын Урда таралганнан соң аның территориясендә 1429 елда Сибир ханлыгы, 1420-30 елларда Ногай Урдасы, 1433 елда Олы Урда, 1443-тә Кырым, 1445-дә Казан ханлыгы, 1452 елда Касым һәм 1459-да Әштирхан барлыкка килә. Казан ханлыгына килгәндә, яңа дәүләтнең мустақил язмышы бик четерекле һәм кыска була. Дөрес, Улуг Мөхәммәд уллары Мәхмүтәк һәм Ибраһим ханнар утырган алдагы 35 еллык дәвр
татар халкы һәм аның дәүләтчелеге тарихында иң тотрыклы чорларның берсе булып кала. Әмма инде 15-нче гасырның 80-нче елларыннан башлап Казан ханлыгы сынаулар чорына керә. Ногай һәм Казан ханлыкларының шигендә урнашкан хәзерге Актаныш җирлегенең дә язмышы бу елларда катлаулы була. Улуг Мөхәммәд хан ул бөтен теге шарлы ханлыкларын, әмирлекләрен, Алабуга әмирлекләрен үзенә буйсындырып, Казан әмирлеген үзенә буйсындырып, улы бер ханлык төзегән. Булган ана шундый ханлык вакыты. Булган Мәскәү алдында тизләре бери торган мискин ханнар заманы булган. Казан ханының власты, йогынтысы Кама елгасыннан ара үтәлмәгән. Каманың аръягындагы авыллар нишләгән? Алар тоткыннарда Ногай урдасы морзаларына, Ногай урдасының ниләренә, юлбашчыларына буйсынып яшәгәннәр. Шул ук Әлбәт зонасы да, шул ук Актаныш зонасы да, шул ук Минзәлә һәм бүгенге Чаллыда. Аны мин гап-гади да исбатлый алам. Әгерҗе районы территориясендә, Минзәлә районы территориясендә Арыс дигән авыллар бар. Борынгы телдә, борынгы төрки телдә безнең ул бәхет дигән сүз. Ул Ногай морзасы килеп нигезләгән авыллар. Мин күтәрдем архив. Уфада кыңына түгел. Чөнки без заманында бит Уфа губернасында булганбыз, Минзәлә язы. Аннан булай Оренбургтыкында күтәрдем мин. Карадым. Бабайларның бабайлары кемнәр булган икән, ничек булганнар дип. Безнең тарихыбыз катлаулы. Минтимер Шәрип улы Шәймиев. 1937 елның 20 гыйнварында хәзерге Актаныш районы Әнәк авылында крестьян гаиләсендә туган. Татарстан Җөмһүриятенең беренче президенты, Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе, Татарстан Республикасы тарихи һәм мәдәни истәлекләрен торгызу республика фонды коммерцияле булмаган оешмасының попечительләр советы рәисе, ватан алдындагы хезмәтләре өчен орденының тулы кавалеры, Россия Федерациясының хезмәт каһарманы. Дөресен әйткәндә, анда моннан китеп, Казан артыннан китеп, ул якларга омтылган кешеләрдә ничектер теге шукындыруда булмасын, аны белән изәрлекләүдә булмасын, шулардан да куркып, ул якларда күп кенә халык җыелган. Сүз 16 гасыр урталары турында бара. Казан дәүләтен яулап алганнан соң җирле халыкны христианлаштыру урыс хакимиятенең төп бурычларының берсе була. Һәм әлбәттә әлеге дини сәясәтне үткәрер өчен төрле ысуллар кулланыла. Әгәр дә беренче чорда әлеге чаралар халык өчен берникадәр йомшак булса, инде соңрак бу ысуллар башка төсмер алалар. Әгәр дә без менә шу Петр заманасын алсак, монда әлбәттә Петр зур реформатор. Ул Россия дәүләте тормышында бик күп нәрсәне үзгәрткән. Һәм шул вакытта аның чорында татар тормышына кагылышлы зур-зур үзгәрешләр һәм зур-зур законнар кабул ителгән. Искәндәр Аяз улы Гыйләҗев. Тарих фәннәре докторы, татар тарихи белгече, галим, педагог. Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе әгъза мөхбире, Казан Федераль университеты профессоры, Татарстан Фәннәр академиясының татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, Татарстан Республикасының фән һәм техника өлкәсендә дәүләт премиясе лауреаты, 150-дән артык фәнни эшләр, шул исәптән 5 монография авторы. 1713-1715 елларда ике указ кабул ителә. Алар бер-берсен кабатлыйлар инде төшергә. Шуңа күрә аларны гадәттә бергә исәпкә алалар, яки искә алалар. Алар буенча ярты ел дәвамында, ярты ел эчендә рус крепостной крестьяннары булган татар җир биләүчеләрен шукындырырга дигән. Аларның эчтәлеге буенча, менә бу үзенә күрә бер шукындыру сәясәтенең бер борылышы дип әйтеп була. Чөнки шушы указлардан соң әкренләп башлана көчләп шукындыру чоры. Христиан динен кабул итү түгел, ә инде киресенчә 1552 елда ук мөстәкыйльлек өчен баш күтәреп чыккан татар, марый, башкорт, чуаш һәм башка бәйсезлеккә омтылучы халыкларга карата берсеннән берсе кырысрак чаралар кулланыла башлый.
Дин йортларын җимерү, дин әһелләрен, хакимияткә каршы чыгучыларны эзәрлекләү һәм юкка чыгарулары, төрледән-төрле салымнар көчләп халыкны үз җирләреннән куу. Бу алдарак әйтеп кителгән, берничә гасырга сузылган сәясәт алымнарының бер өлеше генә. Элеккеге Казан ханлыгының баш ияргә теләмәгән югары катламының бер өлеше бу чорларда сыену урынын башка тугандаш дәүләтләрдә тапса, гади халык көньяк территорияләргә, әле урыс хакимияте тулайым үзләштермәгән җирләргә күченүне кулай күрә. Хәзерге Актаныш районы территориясында 17 гасырда барлыкка килгән Асыл Түш, Кәскәй, Әнәк, Шалманарат, Буранчы, Әтәс, Иске Сәфәр, Иске Әлем, Иске Айман, Такталашык, Калмаш, Шәшер, Шат, Шапкын, Кашкын кебек авылларга нигез салучылар. Нәкъ менә шушы Казан һәм Казан тирәсендәге авыллардан яңа тормыш эзләп чыгып киткән халык инде. Бу алда сөйләп кителгән зур күченүләрнең 3-нчесе була. Актаныш районы бай туфраклы җир, кара туфраклы. Марсель Ибрахим улы Әхмәтҗанов, күренекле әдәбият галиме, археограф, текстолог, филология фәннәре докторы, Татарстан Республикасы дәүләт премиясе иясе, Галимҗан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты баш фәнни хезмәткәре, 1000-нән артык фәнни мәкаләләр, монографияләр, китаплар авторы, татар тарихын бүгенге көн белән тоташтыручы бай фәнни мирас иясе. Анда алпавытларда бик утырмаган, алпавытларда юк. Димәк, гади крестьян хуҗалыклары хакимлек итә. Аннан соң кем күчеп килә? Баш эшләгән кеше, үткән кешеләр күчеп килә. Диге теләсә җиргә җайлашырга сәләте булган кешеләр. Димәк, җыен сәләтле кеше шунда җыйналган булып чыга. Эш итәргә, хуҗалык итәргә. Ә монда мәсәлән хөкүмәт бирми аңа, мәсәлән, имеш җирен җиткәннәр шул 3 гектар җир биргәннәр инде кеше башына. 3 гектар җирне эшлә. Ә монда аларга кирәк икән 15 гектар алганнар. Безнең төбәк халкына һәм башка менә безнең татар милләтенә хас булган әйбер нәрсә. Җиңүш кәрткән, мал асраган һәм ул аңа берәү дә камытны да, ярны да берәү дә ясап бирмәгән, ул үзе ясаган, шананы үзе ясаган, арбаны үзе ясаган. Ягъни менә бу кустарный хезмәт белән, кәсепчелек белән ул барыбер шөгыльләнгән. 1912 елда Уфада басылып чыккан Кустарный промысл Уфимской губернии дигән китаптан мин менә аны кыскача гына күчереп алдым. Ул бик кызык дип уйлыйм мин. Минзәлә язында мәсәлән безнең як була инде бу 14 төрле кәсеп саналган. Рауза Рәфхәт кызы Султанова. Тумышы белән Актаныш районы Түкә авылыннан. Сәнгать фәннәре кандидаты. Татарстан фәннәр академиясының Галимҗан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының тасвири һәм декоратив гамәли сәнгать бүлеге мөдире. Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе. Бакый Урманчы һәм Дамир Сиражиев исемендәге премияләр лауреаты. Сәнгать белгечләре ассоциациясе әгъзасы. Татарстанның профессиональ һәм халык сәнгате турындагы фәнни мәкаләләр авторы. Хәзер аларны әйтсәң, халык шакката бездә шулай һөнәрчелек шулай алга киткәнмени дип. Мәсәлән, итек тегү һәм төзәтү ул волослар буенча күрсәтелгән Пуща, Семиостров, Шәрип авылларында булган. Тире иләү Күскәйдә киң таралган булган. Йон тегү, итек басу бәйләү Пущада, Нәркәйдә һәм Такталашыкта булган. Агачтан иҗиһазлар эшләү Нәркәй белән Пущада. Токырлык, савыт савашлау Пущада, корал ясау Актанышның үзендә, чабата, туку, уру киң таралган булган Күскәйдә, Пущада, Семиостровта, бау ишу Семиостровта, балык тоту ятмәсе бәйләү Такталашык. Тимерчелек Күскәй, тимерчелек слесарьлык эшләре Басарда. Арба ясау аның әле бүленгән тарантасларны Пущада һәм Нәркәйдә ясаганнар, әшяналарны Пущада, арба тәгәрмәчләрен шулай ук Пущада, авыл хуҗалык кораллары һәм машиналарны җитештерү Шәриптә киң кылачалган булган, тукымаларны катнаштырып эшкәртү һәм тегүчелек Актаныш белән һәм шул ук Пущада. Билгеле, бу киң таралу турында әйтелә. Һәм алар бер-берсен белгәннәр, монда
итек тегүчеләр, мәсәлән, арба ясарга пушаган нәркәгә бара торган булганнар. Бер-берсе белән шулай алмашып яшәгәннәр, аралашып яшәгәннәр һәм үзенең авылда да, һәрбер авылның үзендә дә тукучылар, чигүчеләр, үй җиһазларын ясаучы һәм балта осталары, алар бихисап. Общий перепись язарга отчетчиклар куелды. Мәткүр жаду хакында күздән яшьләр куелды. Отчетчиклар берсе Мөселманнан Муратов, икенчесе Иштирәктән Шәрәфетдин Сәлимов, Абжурский команда, алар кемнәр дисәгез, түбән юлда жазармын, аңлатырмын белсәгез. Асправник берсе, Остановой дүртесе, Асутовскийның саны юк, үрәтliklәр 6-сы. Писательский күптән күп, солдатлары 3-дән күп, жандармнар ничәдер, староста дәхи күп. 1718-19 елларда Петр I фәрманы буенча Россиядә тарихта Ревизские сказки исеме белән кирип калган халык санын алу башлана. 1939 елда Актаныш җирлегендәге Яңа Балтач авылында Мөхәммәд Садри тарафыннан язып алынган перепись бәете нәкъ шул чорга багышлана. Сказка дигән сүз әкият түгел, әйтү буенча язып алынган дигән сүз. Йосыф Әхтәм улы Хуҗин. Тумышы белән Актаныш районы Иске Җияш авылыннан. 31 ел район һәм республика матбугатында журналист вазифасын башкара. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. СССР, Татарстан Республикасы журналистлар берлекләре әгъзасы. Петр I тарафыннан бик сугышлар күп алып барылар бит. Сугышка акча кирәк, байлык кирәк һәм салым түләтергә кирәк. Шуның өчен сан ала башлыйлар. 1719 елда беренче халык саны ала башлангач, әлбәттә безнең татарлар моны көчләп чукындыру дип кабул иткән. Безне чукындырыр өчен безнең списокны алалар, исемлекне алалар, һәрберебезне язып алалар, яңа туган балаларга хәтле яки инде иртәгә үлем көтеп яткан картка хәтле исемнәрне алалар дип язып курыкканнар. Шуңа күрә шушы хәлдән качар өчен бер минзәлә йөзендә генә дә анда ул вакыттагы Россиянең канцлеры Головкинның малае полковник Головкин җитәкчелегендә бер полк солдат килгәч, 100-дә 1 авылда халык урманга кача. Кертмәс өчен һәм переписка кермәс өчен. Бу чорларда Актаныш халкының яшәеше четерекле була. Әлбәттә, бу җирлекнең географик урыны белән дә бәйледер. 1552 елдан Минзәлә воеводасына буйсынган Актаныш ягы 1708 елда Казан губернасына керә. Инде 1719 елдан Уфа провинциясенә, соңрак 1728 елдан янәдән Казан воеводасына күчерелә. 1735 елдан Оренбур комиссиясе һәм 1744 елдан Оренбур губернасына буйсына. Ә инде 1781 елда кабаттан Уфа наместничествосына санала. Һәм 1920 елдан башлап Татарстан җире булып исәпләнә. Тарихыбызның күп өлеше бүгенге вакытта башка төбәк саналган урыннарга бәйләнгәнлектән, рәсми кәгазьләрнең дә зур күпчелеге Оренбур һәм Уфа калаларында саклана. Билгеле инде, мондый вазгыять тарихыбызны өйрәнгәндә дә авырлыклар тудыра. Әмма без тукталып калмыйк. Һәм фильмыбызның киләсе бүлегендә дә Актанышыбызның үткәнен, бүгенгесен барлавыбызны дәвам итәрбез. Тавышың аттанышам, мин дә сине яраттагы тавышың аттанышам. Мин дә сине яраттагы тавышың аттанышам, мин дә сине яраттагы тавышың аттанышам.